Татар халқының ғұрурланып әйтерлік спорт түрі бар. Біз күрешлі халық. Һәм ел ахырында гадәттәгечә нәтиҗәләр ясыйлар. Татар көрәшедә искәрмә түгел, әйдәгезәле без республика беренчелегеннән махсус репортаж карап алыйк. 400-дән артык спортчы бер мәйданда. Татарстан чемпионатына эләккән көрәшчеләр барысы да җиңүче. Районнарында сөйләп алу ярышларын уңышлы үткәннәр икән, димәк биредә иң яхшылары гына көч сынашты дигән сүз. Барлык көрәшчеләр дә көчле, үзенчәлекле, үзенә җаен табырга кирәк. Көрәшчеләр тренерлар гына түгел, яңа кагыйдәләрне хөкемдарлар да үзләштерә. Үзгәрешләрне белү бер хәл, ярыш барышында күрә белү, аңлау, менә анысы зур осталык таләп итә. Элеккеге калырга тиешле тәүлем инде, 2 минут беләмичә, 2 минут беләм, чөнки беләмичә күбрәк технический көрәш, беләм инде ул более көчкә, физически көрәшергә туры килә. Шуның өчен беләмичә көрәшергә кирәк дип уйлыйм мин. Безнең инде менә хәзер судист семинарлар тудырыла. Ул инде безнең 2 көн дәверендә барды. Менә бу правилаларны инде без кат-кат карап, видео повторлар карап, практикага карап, өйрәттек, судьяларны тагын да өйрәтәбез. Безгә бит инде ничек правилаларны үзгәртәләр икән, шуларга без яраклашырга тырышабыз. Элек сөлгеләрне көрәш вакытының яртысыннан гына билгә бәйлиләр иде. Хәзер башыннан ук. Булар барысы да халыкара стандартларга туры китерү максатыннан башкарыла. Казанда Барыс көрәш сараенда Татарстан чемпионаты ярышлары бара. Безнең татарча көрәш буенча бу безнең 7-8 декабрьдә узучы Россия чемпионатына сөйләп алу ярышлары. Билгеле хәзер Россиядә бик кискен көрәш бара. Элек инде Татарстан, Башкортстан көрәшчеләре аерылып торса, хәзер инде бик тигез көрәш, тигез командалар. Шуңа күрә инде безнең сөйләп аласы килә иң кече көрәшчене киләчәктә Россия чемпионатында Татарстан данын яклый була торган. Татарстанда көрәш көннән-көн үсә, тигез командалар, тигез көрәшчеләр барлыкка килде. Мин ышанам, көрәш кызык узар, кече көрәшләр җиңеп алар дип. Мәскәүдән кайтканда очраштым, безнең бик көрәшчебез бар, мен аны татар дип йөртәм инде. Ул Новосибирскидан бит инде. Карелин Александр Александрович, менә ул бик күп итеп мондагы көрәшчеләргә сәлам әйтте, тәбрикләргә кушты үз исеменнән. Менә ул әйтә, сез ди нишләп аралашмыйсыз? Норвегиядә һәм Швейцариядә ди сезнең татар көрәше белән ди әле дә көрәшәләр бит ди. Мин аны берничә мәртәбә әйткән иде инде ул. Мин аннан сорадым, нинди значит көрәшнең исеме дип. Бу әйтә, Борьба пастухов ди. Значит, Норвегиягә моннан барган, значит, халыклар мин изләп таптым хәзер. Языла, значит, инде бу скандинавские народы, прямые потомки казанских татар дигән, казанских. Безнең, значит, туганнар була инде. Бу генетика буенча да килә. Татарстан чемпионаты нәтиҗәләре буенча Теләче командасы беренче урында, Әлмәт көрәшчеләре икенче баскычта, Кукмаралар өченче. Ел ахырында гадәттәгечә ярышлар күп булды. Татарстан районнарында дисеңме, Россия шәһәрләрендәме халык күпләп килде. Хәзер шундый бер ярыштан бергәләп сюжет карап алабыз. Свердловская область. Төмән өлкәсе милли көрәшне үстерүдә зур адымнар белән атлый. Россия күләм ярыш ил геройлары Раушан Абдуллин һәм Тимур Мөхәддинов истәлегенә багышланган иде. Әлеге төбәктә мондый төр бәйге беренче тапкыр гына оештырылса да, әзерлек дәрәҗәсе югары булуына сызыклыйлар. Ярышка геройларның әниләре, туганнары да килгән. Bütün Россиядан килгән кунакларыбызны каршы алдык. Бу кунаклар безнең регионнан килгәннәр, спортсменнар, тренерлар, судьялар. Без аларга бик зур рәхмәтлебез, что Раушан белән Тимур истәлеген поминать иткәннәрне, зурлаганнарына мин бик зур рәхмәтемне белдерәмен. Катнашучылар арасында Россия һәм дөньяның иң көчле спортчылары, җирле төмән баһадирлары да кимен куймый. Үз җанатарлары алдында сынатмаска тырышалар. Биредә әзерләнү өчен дә, югары нәтиҗәләр күрсәтү өчен дә уңай шартлар тудырылган. Регионнан килгәннәр, шуның өчен көрәш бик канлы дип әйтсәң килешмәс, но бик азартлы булырга тиеш хәзер. Тагын мастер спорты бирәләр беренче урынга. Шуның өчен бик көчле, куәтле көрәш булырга тиеш.
Тик шулай да спорт залларын күбәйтү, тренерлар санын артыру төп максатларның берсе. 2 ел элек көрәш төмәндә яңа сулыш алып, аерым клуб оешып киткән. Кыска вакыт аралыгында спорт белән шөгыльләнергә теләүчеләр саны да арта, җиңүчеләр исемлегендә дә төмән спортчыларының фамилияләре еш яңгырый. Көрәшчеләрнең дә әзерләнү дәрәҗәсе бик югары. Көрәшчеләр бүгенге көндә бу елны төмән көрәшчеләре, төмәннең җыелма командасы Россия төбәкләрендә үткән бөтен ярышларда катнашты. Спортчылар, төмән спортчылары Россия җыелма командасына керде һәм чемпионат мирда катнашып, призлы урыннар ала алды. Без оценки. Команда беренчелегендә төмән спортчылары чемпион булып танылды. Әлеге спорт чарасын хәзер традициягә әйләндереп, ел сайын уздырырга ниятлиләр. Келәмнән күтәреп алып көндәшне аркасына салырга. Элегелектән милли көрәшнең асылы шул булган. Кагыйдәләр үзгәреп тора, яңа буын үсеп килә, ләкин төп үзенчәлек сакланып кала. Теләче батыры Ринас Кәлимуллин бар игътибарын спортка гына юнәлдергән. Игътибар итәргә тырышмыйбыз инде. Безнең спортсменнарның главный әзерләнү. Көрәшчеләр дә элек бәйләп көрәшкән бит инде. Анда яңа үзгәрешләр уйный. Башта мин дә көтмибез дигәннәр ителәче өчен. Мин прописка күптән баска инде. Она спортсмены решает что у руководство решает спортсмены выше грошу. Хәзер алым ясаганда аркага ятырга ярамый. 3 тапкыр егылдың икән җиңелү биреләчәк. Хәтта исәп буенча җиңеп баруың да мөһим түгел. Безнең шушы 2 соңгы бу төгәлләү 19 елны. Бу итоговый турнирлар инде була безнең Татарстан чемпионаты именно бу авыл хуҗалыгы министрлыгына призына көрәшләр. Әйтәм, хөкемдарлык итү ягыннан инде безнең хәзер укулар бара. Судьяларны без барлыйбыз, укытабыз. Һәм судьяларны безнең категорияларын үстереп, категория биреп кенә шулай гына безнең монда узып була хөкемдарлык итәргә. Инде кемнең 3нче, кемнең категориясе юк, алар инде үсә торалар, укый торалар. Үзгәрешләр инде алар һәрбер төр спортта да бар ул үзгәрешләр, кирә бара. Мин бая узганда да әйтеп киттем. Хоккейда да, футболда да, дзюдода да, ирекле көрәштә дә, самбода да бездә дә кирә бара. Әгәр үзгәрешләрне кертергә кирәк, үзгәрешләр кертмәсә безнең көрәшнең алга китеше булмастыр дип уйлыйм мин. Марат Әхмәтов Милли көрәш федерациясын җитәкләвен дәвам итә. Зур тәҗрибә тупланган, яңа юнәлешләрдә билгеләнә. Бу яңа эшкә күчәр алдыннан Самны Галиш белән шундый сөйләшү булды. Ул бу ике көрәшнең федерациясында җитәкчесе булып миңа калырга тәкъдим итте алдагы чорда. Инде хәзер мөмкинлекләр башкачарак. Шулай булуга карамастан әле шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Республика тарафыннан аңлау да бар, президент тарафыннан ярдәм дә бар. Шуңа күрә без бу эшне яңадан тагын да үстеребрәк, калкурак итү өчен ниндидер чаралар эзләячәкбез, бергәләп киңәшеп. Алдагы елларда исән-сау булып торсак, безнең милли татар көрәшенең федерациясының җитәкчесе дә һәм Билбау көрәшенең федерациясе дә минем җитәкчелектә әлегә булачак. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы үткәргән ярышлар һәр спортчы өчен дә зур сынау. Гадәттә биредә мактау пьедесталына менгән баһадирлар ел әйләнәсендә уңышка ирешеп, беренчелекне бирмәскә тырышалар. Республика көрәшчеләре Россия чемпионатында да сынатмыйларның күбесе һәм барысы да диярлек мактау пьедесталында. Әйдәгез әле хәзер бергәләп Россия чемпионатыннан репортаж карыйбыз. Финал ярышларында иң беренчеләрдән булып Татарстан егете Раббани Нургалиев җиңүен бәйрәм итте. Бирегә чыгып бил алышу өчен ел дәвамында тир түгеп күнегүләр ясыйлар. Инде монда уңышка ирешү ул югары әзерлек дәрәҗәсе. Бу көтелмәгән казаныш булды ди Раббани. Үзем дә не ожидал. Җиңәрмен дип уйламадым. Но әзерләндем. Теге елны слабырак әзерләндем. Бу елны кайбер алымнарны правилалар үзгәреп тора бит.
Башка төбәкләрдән дә җитди әзерлек белән килгәннәр. Елдан-ел келәмдә көрәш кискенләшә. Җиңүгә дәгъва кылучылар арта ди оештыручылар. Бу күрсәткеч әлеге спорт төренең ил күләмендә үсеше турында сөйли. Оренбургтан бик көчле көрәшчеләр, Ханты-Мансийскидан, Мәскәүдән, Свердловск өлкәләреннән, Мариилдан күрәбез көндәшлек бик зур. Башка спорт төрләрендә кебек монда да көрәшчеләрнең бер төбәктән икенчесенә күчүләре күзәтелә. Әйтик, иң авыр үлчәүдә чыгыш ясаучы Сергей Павлик. Ул башта туган ягы Ульян өлкәсе өчен бил алышса, аннан соң Татарстан далын яклады, ә хәзер Ульяновск һәм Мәскәү өчен көрәшә. Видно, что поколение уже не только Татарстан выигрывает, как раньше было. Это основа. Башкирия и Татарстан, а с регионов уже чувствуется. С каждым годом я становлюсь немного сильнее. Кискен ярышлар нәтиҗәсендә 10 үлчә авырлыгының 7-сендә Татарстанлылар чемпион булып танылды. Җиңүчеләр арасында Башкортстан һәм Мәскәү көрәшчеләре дә бар. Быелгы сезонда көрәшчеләргә дә, федерация җитәкчелегенә дә, тренерларга һәм хәтта җанатарларга да күп көч һәм тир түгеп эшләргә туры килде. Хәзер бергәләп көрәш вәкилләреннән котлаулар тыңлап үтик. Минем быелгы зур җиңүләрем Татарстан чемпионатын оттым, һәм Россия беренчелеген оттым. Һәм без Россия командасына Татарстаннан 7 көрәшче эләктек. Бу зур результат. Вот Алла берса, җәй көне шушы үзебезнең җегетләр белән монда сборлар ясап, үзебездә дөнья беренчелеген отарга. Минем әйтәсем килә, яңа елда һәрберебезгә дә саулык, сәламәтлек, көрәшчеләргә һәм үсеп килүче көрәшчеләргә үзләренә максат куеп, алга таба да катырак шөгыльләнеп, үзләрен күрсәтергә, тамашачыларга килгәндә, без сезне тагын да матура көрәш күрсәтеп сөендерербез. Сезнең безгә карата поддержкагыз, без теге соревнованиеларга килүегез безне сөендерә, безнең өчен болеть итүегез. Яңадан бер кат сезне яңа еллар белән, сезгә сәламәтлек, семья тынычлыгы телим. Быелгы елда бик күп Татарстан, Россия күрәм ярышлары бик күп булды. Әлбәттә, инде шушы ярышларда без хөкемдарлык итәбез. Шушы ярышлар алдыннан безнең һәр вакытта судьяларны, хөкемдарларны әзерләү семинарлары, укыту семинарлары була. Без анда шулай ук категория арттыру өстендә эшләр алып барыла. Практик яктан да судьяларны әзерләйләр. Һәм әлбәттә шушы хөкемдарлыкны итүнең нәтиҗәсе булып безнең Россия ярышларында безнең Татарстан көрәшчеләренең нәтиҗәсе, яхшы чыгыш ясау нәтиҗәсеннән чыгып бәя биреп була. Киләчәктә Алла бирсә, хөрмәтле көрәш җанатарлары, көрәш сөюче дуслар, яхшы хөкемдарлык итәргә һәм көрәшне үстерүдә эш алып баруны сүз бирәбез һәм барыгыздан якынлашып килүче яңа еллар белән тынычлык, исәнлек, саулык, тазалык, илләребез тыныч, күкләребез аяз һәм якыннарыбыз һәрвакыт яшәп булсын. Безнең үтеп бара торган ел бик уңышлы килеп чыкты. Менә чагыштырып караганда да Татарстан инде узган Россия ярышларында 60% җиңүләрне безнең егетләребез алды. Барыгызна якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәсе килә. Алдагы көннәр безгә тагын да зуррак уңышлар алып килсеннәр. Сау сәламәт булыйк. Календарь елы төгәлләнсә дә көрәш сезоны тәмамланмый. Инде февраль аенда ук барлык җанатарларны Биектауда Муса Җәлил истәлегенә үткәрелүче турнирда көтеп калабыз. Сезнең белән батырлар тапшыру иде. Төгәл бер айдан соң очрашырбыз. Яңа еллар белән сау булыгыз.